Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Әдиятуллина булырмын. Бүген безнең программада Дөнья буйлап белем көне гөрли. Курган өлкәсе Йолдыз авылыннан Ләйсәнә Садретдинова. Берничә минуттан шын матур тантана башланачак. Тантанага безнең Татарстан Республикасыннан зур делегация килде. Харис Якупов дәвамчылары. Казаннан Эльвира Хөснетдинова. Харис Якупов рәсемнәрендә хезмәт кешеләре зур урын алып тора. Сыер савучы Фәүзия, Марзия, төзүче Сания, кранчылар, эшчеләр һәм көтүчеләр һәм башкалар. Барысы да алар көчле рухлы шәхесләр. Кыңгырау шыңы яңа уку елына дәшә. Ижауда милли мәгариф ни хәлдә? Быел татар тел дәресләре башлангыч сыйныфларда былтырга караганда күбрәк. Татарлар тапшыруының җуелмас хәзинәләре. Без Төркиянең Богрудилик дигән авылында бу Сибир татарлары авылы. Биргә әле Татарстан телевидениесенең бер кайчан да килгәне юк. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шайхразиев Курган өлкәсе Йолдыз авылында мәктәп укытучыларын, укучыларын һәм әти-әниләрне белем көне белән котлады. Милли шура рәисе мәктәп укытучыларына 14 ноутбук, беренче сыйныфка баручыларга мәктәп кирәк-яраклары, мәктәпкә дәреслекләр бүләк итте. Чарада шулай ук безнең төшерү төркеме дә катнашты. Вакыйга урыннан Ләйсәнә Садретдинова видео язмасы. Бүгінгі уку елга безнең, Аллаһка шөкер, контингент балаларының сохранился. 62 бала уйлайбыз укып китербез дә дип. 62 ул безнең сельский мәктәпләргә ул бик әйбәт дип уйлыйм. Укытучылар, Аллаһка шөкер, шуннан безнең пожар булса да холдылар, эшләйләр. Без полностью бөтен предметлар безнең ведутся. Татар теленә күбәйттек быел сәгатьне, Аллаһка шөкер. 1 сәгать кына иде. Хәзер инде 2 сәгать укытабыз быелгы елдан. Татар телен укытып китәбез. Китаплар килеп төште. Йолдыз авылының мәктәбе дә зур яңалыклар белән керә быелгы уку елына. 62 бала укыячак мәктәптә. Берничә минуттан шын матур тантана башланачак. Тантанага безнең Татарстан Республикасыннан зур делегация килде һәм ул билгеле бүләкләр белән. Бүген килүебезнең максаты 1 сентябрь белем бәйрәме белән котлау. Һәм инде әзрәк кенә күчтәнәчләр дә алып килдек. Үзебезнең укытучыларыбызга генә ярдәм буларак бүләкләр дә алып килдек. Максатыбыз шул, майда булган хәлләрдән бирле нинди үзгәрешләр йортлар салына, халык вәкилендә инде яңа тормышка ияләнеп килә, матур гына яшәп башлыйлар, инде яшәп китәләр. Шул безнең ярдәм әле тукталмады, һәм анда ярдәм итәбез дигәнебезне күрсәтү өчен килдек инде. Хәерле көн, хөрмәтле укучылар, укытучылар, әти-әниләр, безнең ветераннар, бу шулашуга шатман, әрбіріңіз білен бейік татар, Токай күнінде исәнләшәп, исәнлісіз. Это подарок не школе, это подарок педагогам. И сегодня учитесь, педагоги тоже должны учиться, учитесь, наслаждайтесь, и эти знания передавайте, само собой, нашим детям. И вот я первый ноутбук с удовольствием вручаю директору школы. Первый класс. Разрешите от шахты муниципального округа поздравить вас с этим знаменательным праздничным днем 1 сентября, который отмечается не только здесь, но отмечается по всей России. Терпение родителям, учителям, здоровья, благополучия, мира и добра.
Bilim dünyasında benim uyumça birinci orunda terbiyeli bolalar bulup çıksınlar. Zor oğuşlar, aybat otsakalar, здоровье, sağlık. Min tileyim bu yılda bu stihiyadan soň terbiyelep medeniyetini kururga, üz tilini unutmasqa, özümüzün halkı meşakkatlerin kurip sınıt etkeni bunu samylamamız. Bir kızga da tileyim selametlik, dünyanın tınçlığı bulsun. Biz bik mozaydık, что bizim maktabımız elik kübük işley, укытабыз, işleybiz, mozayabız. Рахмат. Я желаю нашим учителям крепкого здоровья, терпения и, конечно, чтобы на земле был мир и добро. А вам, Татарстану, большое спасибо, низкий поклон. Я хочу сказать, слова перефразировать нашего Владимира Маяковского. Мы знаем, Йылдыз будет жить, мы знаем, саду цвесть, когда такие друзья из Татарстана есть. Спасибо. Зор рахмет и сансаулык. Менә шундый ветеран укытучыларыбызның матур теләкләре белән яңа уку елын башлап җибәрде Ишкин авылы мәктәбе. Ләйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, татарлар, Йылдыз, Ишкин авылы, Курган өлкәсе. Şakirt ustazından uzdırmasa, ustazının ustalığında şik var deyilgen xalıq məqalində. Xəzinə Milli Sənət Galereyasında SSR-nin xalıq rəssamı Haris Yakupov oxuşularının körgəzməsi bara. Onlar arasında Züfər Gıymayev, Fərid Yakupov, Şamil Şaydulin, Rüstəm Xujin, Stanislav Slisarski, Raul Sattarov həm başqa tanılğan rəssamlar var. Көргәзмә Россиядағы укытучылар һәм устазлар йылына багышланган. Сүз Эльвира Хөснетдиновага. Тыйнак, ачык йөзле, тыныч тавышлы сәнгать советы утырышларында да һәр вакыт яшь талантларны яклап сүз әйтә торган була ул. Үз вакытында Татарстан рәссамнар берлеге идарәсе рәисе вазифасында башкара. Харис Якупов, тематик картиналар устасы, тарихыбызга да, заманга да туры килгән мөһим темаларга да алынган. Он был очень ответственный. У нас везде по всей квартире лежали его вещи, какие-то записки на полу, на шкафах, на стуле. Ничего нельзя было трогать, ничего нельзя было передвигать. То есть он гиперответственно относился к своей работе. Он постоянно что-то писал, какие-то мемуары, какие-то зарисовки. Ничего нельзя было выкидывать. Харис Якупов рәсемнәрендә хезмәт кешеләре зур урын алып тора. Сыйыр савучы Фәүзия, Марзия, төзүче Сания, кранчылар, эшчеләр һәм көтүчеләр һәм башкалар барысы да алар көчле рухлы шәхесләр. Һәм әлбәттә инде Харис Якупов үзе дә шундый булган, авырлыкларга чыдам һәм тырыш кеше. Ул Бөек Ватан сугышында катнашкан рәссам, фронтта да кулыннан карандашын төшерми, укучылары арасында да бу темага мөрәҗәгать итүчеләр, кан кыйгыч елларны сүрәтләүчеләр бар. Татар тарихында тирәнес калдырган тема 1552 елда Казан ханлыгын яулап алган кара көннәр дә рәссамнарны битараф калдырмаган. Тарихны яратам, мин татарларны яратам. Шуның өчен мин татар тарихны ясыйм. Урыс летописларында укыдым инде күп материалын. Оны костюмнар, татар костюмнары, китапларны изучать итеп Булгарга бардым. Анда торып инде рәсемнәр ясаганым. Мин бик рәхмәт әйтәсе килә инде Харис Абдрахмановичка. Укырга алган өчен бик булышты инде. Картиналарны карап, замечания ясап. Никогда ни одного случая я не помню, чтобы он на чем-либо настаивал, да? Всегда очень тактично, очень давая право выбора. Советовал, но советы его были не в бровь, а в глаз. То есть очень мудрый человек, мудрый наставник, вот, и человек, который понимает, насколько сложен сам процесс создания большой работы, а это является вообще вершиной. Станковая картина – это вершина в изобразительном искусстве. И он, зная всю сложность процесса, очень тактично и нежно, тихонечко, да, по-отечески, да, подходил и
советовал своим студентам. Үз вакытында Харис Якупов республиканың сәнгать өлкәсендә хезмәт итүче күп рәссамнарга юллама бирә. Баштарак Казан сәнгать училищесында укытса, 1977дән алып 2007 елга кадәр данлыклы иҗат остаханәсен җитәкли. Россия сәнгать академиясының әлеге уку йортында белем алучылар башкалардан күпкә аерылып торган. Академия кошындагы остахана монда инде шуннан да югары уку йортын бетереп, рәссамнарның иңнәргенә эләгә ала иде. Харис Якупов, Харис Абдрахманович үзе дә бик таләпчән, ихлас бирелгән үз эшенә, шундый сәнгатьпәрвәр кеше буларак, шундый шәкертләрне дә җыйды үзенә. Һәм монда алар гомер буе бергә бардылар шу шәкертләр. Нәрсәсе белән уйлап тора бу остахана академияның. Монда менә композиция ягыннан картина ясау. Төпле уйланылган композиция, менә симфония кебек. Һәрбер детале табылган, һәрбер композициядагы фигура ул үзенең урынын тапкан, менә шуңар зур дөнья күләм сәнгать әсәрләре иҗат итә торган остахана булып чыкты бу. Харис Якупов остаханәсе бүген дә 46 ел узгач та эшләвен дәвам итә. 2023 елдан аны Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе рәссам Мәхмүд Вахапов җитәкләргә алынды. Шул теге период нәймә алыйк. 31 ел ул җитәкләгән шушы остахананы. Россия академияның остаханасын, мастерскойларын. Иң югары уровень осталык шул вакытта туры килә. Менә бүген biz күрсәтәбез тик аның укучыларын гына. И күрәсезме, алар бер-берсенә тиң. Укытучы и укучылары. Я бы хотела сказать, что, конечно же, настало время, когда мы должны говорить, должна быть названа улица имени Хариса Абдрахмановича Якупова. Мы должны говорить о том, что вот эта галерея в Казине, она должна быть названа, конечно же, именем Хариса Абдрахмановича Якупова. И это будет тот маленький вклад наш, общий, в память об этом человеке. Оста остаханәсе Харис Якупов һәм укучылар күргәзмәсендә 15 рәссамның иҗаты тәкъдим ителгән. 4 залны тутырган күләмле күргәзмә белән 29 декабрьгә кадәр хозурланырга мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Кыңгырау шыңы яңа уку елына дәшә. Ижауда милли мәгариф ни хәлдә? Быел татар тел дәресләре башлангыч сыйныфларда былтырга караганда күбрәк. Татарлар тапшыруының җуелмас хәзинәләре. Без Төркиянең Богруделик дигән авылында бу Сибир татарлары авылы, бергә әле Татарстан телевидениесенең бер кайчан да килгәне юк. Яңа уку елына аяк бастык. Мәктәпләрдә беренче кыңгырау шыңлады. Әлбәттә, безне иң беренче чиратта туган тел дәресләре торышы кызыксындыра. Алар кыскармаганмы, дәресләр җитәрлекме, милли кадрлар бармы? Татарстаннан читтәге регионнарда хәлләр ничек? Удмуртия башкаласы Ижауда үз хәбәрчеләребез татар этнокомпонентлы мәктәптә булып кайтты. Белем йорты тәрәзәләрендә кояш, ишек алдында күңелле ыгызыгы. Беренче класска килүчеләр, аларның әти-әниләре дулкынлана, 11-ләргә бераз моңсу. Габдулла Тукай исемендәге гимназия өчен быелгы белем бәйрәме юбилейлы. Татар этнокомпонентлы белем йорты буларак ачылып эшли башлауына 25 ел. Мин 8-нче класска күчәм һәм бу ел уңышлы булыр дип уйлыйм. Һәм мин күп яңа белемнәр алам дип ышанам. Һәм шулай ук татар телен тагын да яхшырак белергә телим. Гимназиядә ширек гасыр дәвердә татар телен укытып һәм саклап киләләр. 30-дан артык класс комплектның 10-сында ул фән буларак керә. Бирегә белем истәргә килүче башка милләт балалары да татар телен өйрәнә. Инглиз теле, тарих фәне тирәнтен керүче класслар бар. Белем йортының төзекләндерелгән яңартылган баскычыннан иң элек беренче класслар күтәрелә. Һәм инде алар өчен тәүге дәрес, бер-берсе белән танышалар. Милли мәдәни мөхтәрият бүләктә әзерләгән үзләренә, алларында төсле матур китапчыклар. Малаемны алып килдем. Бу гимназияны сайладык, потому что татар телен чтобы унутмады, чтобы өйрәнде, үзебез генә сөйләшсәк тә барыбер укытучы өйрәтергә тиеш дип уйлыйм. Гимназиядә милли кадрларга кытлык юк. Татар теле укытучылары җитә. Дәреслекләрдә башлангычлар өчен яңалары кайткан. Быел татар тел дәресләре башлангыч сыйныфларда былтырга караганда күбрәк. Чөнки без 2-нче, 3-нче классларда бер генә дәрес укыйдык, быел 2 дәрес булачак.
Шул ук вакытта орта 5-тән 9-га кадәрге сыйныфлар өчен күңел әрнеп тора инде, чөнки анда безнең дәресләр азрак чыгачак. Янда безнең һәрбер класста 2 дәрес кенә калачак. Бу безнең 5 көн уку сәбәпле. Хөсәйин Фаизханов исемендәге лицейда да дәресләрне тикшереп чыгалар, 7 дип куаналар. Татар теле быел 1-нче класстан ук керәчәк, 2-нче, 9-нчы классларда атнасында 3 дәрес булачак. Заманча технологияләргә дә байый баралар. Татар конгрессы килгән кунакка. Киңәшләштеләрдә безгә бүләк ясарга булдылар. Шундый интерактив панель. Biz аның белән инде эшләп карадык, аларны тикшереп карадык, анда язып та була, видеоларда күрсәтергә була. Шундый уңайлы интерактив панель. Аларга бик зур рәхмәт. Әле аларның бу гына түгел, бик күп китаплар да безгә бүләк иттеләр. Тантаналы линейкада мәктәпне уку елына әзерләүдә катнашкан укучыларны, чараларны уздыруда актив булган волонтерларны зурлыйлар. Удмуртия мөфтияте аларга махсус бүләкләр әзерләгән. Лицей милләттәшебез Әхтәм Шугалаев җитәкчелегендәге халыкара белем комплексына карый, татар бистәсендә урнашкан. Мөфтият татар җәмәгатьчелеге әти-әниләр ярдәм итә. Бу безнең мәктәп, безнең йортыбыз шикелле, безнең тагы бер балабыз шикелле. Biz шулай карасак, шушы мәктәпкә, шушы үзебезнең бала кебек карасак, үзебезнең йортыбыз шикелле карасак, ул вакытта мондагы бөтен яхшылык аның өчен сөенәбез. Әгәр дә ниндидер җитмәгән җире бар икән, аның өчен кайгырабыз, төзәтергә тырышабыз. Яхшы принтерлар бүләк иттеләр. Һәрберсе 100 мең тора. Шундый бер яхшы төсле принтерлар, лазерный, аларның расходный материаллары әз генә инде бәядә тора. Производительность бик зур. Аннан соң моны безнең кардәшләребез. Алга таба лицейны киңәйтү, өстәп бина салу уйда бар. Чөнки урын җитми. Шул сәбәпле 1-нче классны да берне генә туплый алалар. Белем бәйрәменә елда нинди дә булса үзенчәлек кертәләр. Бу көн балалар өчен шатлыклы бер бәйрәм. Уеннар, аттракционнар һәм татлы сыйлар белән баетылган. Удмуртиядән Нәзир Ныңманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә татарлар программасы 2012 елдан эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гиздек. Кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хозурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Сезнең игътибарыгызга Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез. Эшнәргә карар кыла. Патшадан рөхсәт алына, Төрек солтаны да Төркиягә килергә изин, ягъни рөхсәт бирә. Һәм гомер буе Сибирдә яшәгән татарлар озын юлга кузгала. Барысына да исән-сау килеп җитәргә насыйп булмый. Авылда беренче йортлар калкып чыкканчы, зират барлыкка килә. Кыш көне мөхаҗирлек кылган татарларның күбесе салкын тидерә. 1908 елның кышында көн сайын берешәр-икешәр авылдашны җирлиләр. Елда ата-бабаларының мәмләкәттән, ягъни Сибирдән Төркиягә күченеп килүләренә 100 ел тулган елны Бөгрүдели хатын-кызлары өр-яңа паркка нигез сала. 1000 ярым агач утырталар һәм улуг юбилейны бәйрәм итәләр. Барысында үз җилкәләрендә башкарып чыгалар. Тәнтәнә, яулык эшләтик, яләк кылдык, папыч кылдык, аннан кемебез юрган такым ясатык. Хал катары илә кеше ни эш кыла алса битсәләр һәп бер кыш аныкландык. Аның туплаган акчабыз ман 100нче елыбызны кутладык. Анда юан аш бердик. 1500 кешелек Анкарадан башларны чыгырдык, Коньядан келделәр. Агачларны Мәстүрә ханым тормыш иптәше белән бергә карый.
Яз сайын туфракны эшкәртәләр, җәйләрен су сибәләр. Аллаһ ризалыгы өчен. Авылга килгән һәр кунак агач утыртып китә. Аны һәр ел сайын килеп, карап китү шарты белән. Бөгрүделик авылында бер бик кызыклы гадәт бар. Авылдан чыккан кешеләр хәзер кайда гына яшәми. Коньяда да, Анкарада да, Дания, Алман или Швециядә дә Бөгрүделиктә туып үскән татарлар бар. Рәхим абый фырынчы Норвегиядән үк килеп җиткән. Машинасында төрекчә фырын, мич дигәнне аңлата. Минеңге рәхмәтлек нәнәм мәмләкәттә ул безнеңге хәзерге авылда ясаган мичләрне ясаган монда. Ул фырыннарны ясаган, мич ясаган. Ул мичләрне ясагансын, монда Төркиягә соят килгән чакта, бутан не эш кыласың дигәндәр, фырынчы мич ясайбын дигән, мич ясайбын deyince төркчә кылып фырынчы кылгандар соятын. Кояш бату белән авылдашлар кич утыруга җыела. Çəçək bular idi, qaytsaq tuğan illərgə. Men bir garmonda oynarga etiyimden öğrendim. Etiyim mine garmonda alay oynaysın, bulay oynaysın deyip etmedi. Mine karab kine öğrendim. İçimden de biraz dilek var idi oynagalı. Bu cırlarını adıylardan, babaylardan, biz yaş vakitte aların arkasından kuvalap, terasıdan karab, tınlap, yürüp öğrenkenmiz. Men de iptaşım aytgan şekilde adiylerimizden, abilerimizden derazat dışında oldurıp tınlap öğrenkenmiz. Elhamdülillah şükür yani etiyim pisini yani bulay muğlu yetiştirdi yani. Üyünden altta komşunu sonra deyip yetiştirdi bizimle. Komşun tanış, biz sen tanış deyip yani. Anları komşuna bulay tuğanına tebessümünden kara bulay yırşayıp kara künglün al deyip yetiştirdi. Рәхмәтулла абый кубызда да уйный. Әлеге уен коралын Австралиядә яшәүче милләттәшебез Суфия ханым Вәли бүләк итте. Әйтергә кирәк, төрекләр элек татарларны яратып бетермәгән. Бакчат абый ул вакытларны әле һаман хәтерли. Әвәл яратмай тагыннар иде. Өңле татарлар түгел булар. Ат ити ашайтылар дигәннәр иде. Хәзергә татарлар үстен булып чыктылар. Türkler bilsin, kaysı halk bilse de Tatar dedim tıkka duradı bulay. Tatarlarını bir kere tatam bulganlar hasırga. Тапшыруыбызны Ринат Хари шигырь юллары белән төгәллибез. Син безне тудырдың, үстердең, тик сиңа бурычлы мәңгебез. Юк бит ул тагын бер синдәй җир, язың яз, җәең җәй, көзең көз. Туган илебезне яратып яшик. Саулыгыз.